Без һәрвакыттагыча юлда. Һәм инде милләттәшләребезнең изге теләкләре белән йөрибез. Алар безгә бәхет, шатлык, сәламәтлек, муллык телиләр. Ә менә муллык дигәннән, хәзер нәкъ менә җәйнең иң мул август ае. Һәм без Киров өлкәсе, Малмыж районы Марс авылына килеп төштек. Үзенчәлекле исем. Марс авылында чын мәгънәсендә хезмәт кешеләре яши. Ә инде без үзебезнең сүзебезне шушы авылның иң өлкән кешесе Ак әби Сәйдә Гомәровадан башларга булдык. Исәнмесез, Сәйдә апа. Ничек сезнең хәлләрегез? Булыр. Әйтегез әле, сез шушы авылда туып үскән кыз. Юк, бу авылда туып үсмәдем мин. Менә үзегезнең язмышыгыз. Мин Шаабанда туып үстем. Шаабанда тордым. Мин монда тормышка монда чыктым. Без монда тордык. 50 ел тордым. Алты бала үстердем. Алтысына инде берәр бала, бер, берәр балам бар инде, икешәр. Менә шушы Раузам белән торам инде мин. Рауза белән торам. Ничә анагыз бар соң инде? Оны мин санап бетерә алмыйм әле, мин ничә булды? 11 диләр аны. 11 онык, 11 онык инде. Оныкларның да оныклары бардыр инде. Бар инде, алар да бар инде хәзер. Аларны санап бетерсәң, менә алар күп ичәләр. Яраталармы сине? Кайталармы? Яраталар, кайталар, Аллага шөкер, ярдәм, ярдәм итеп торалар. Шушы бик матур табигатьтә торабыз бит инде менә. Ямь-яшел җирләр, мондый җирләр бик күп була. Ә өлкәннәр моның хәле була торганнар әле. Аны чабып алдылар инде. Аллага шөкер, бик әйбәт җирдә торабыз, бик матур. Безнең урамнарыбыз да бик матур, авылларыбыз да бик матур, кешеләребез дә бик матур, бик тырышлар кешеләр. Кеше, кеше бик мәрхәмәтле безнең авылда. Бик дуслар, бик дус. Аллага шөкер, бик дус яшиләр, бик дус яшибез шулай. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, искиткеч күренеш. Менә бу Марс авылында шундый гадәт. Э, кунакларны да шушылай өстәл җыеп каршы алалар. Гомумән, төрле чаралар нәкъ менә урамда өстәл әзерләп уза. Менә бу хакта без нәкъ шушы авыл кызы Гөлнарадан белербез дә инде. Гөлнара, сөйләп китегез әле. Менә авыл гомумән нәрсә белән яши? Аның нинди гореф-гадәтләре бар? Менә безне кечкенәдән әби-бабаларыбыз э, гореф-гадәтләрне онытмаска өйрәттеләр. Инде безгә тәрбия биргәндә дә нәкъ шушы дингә, аннан соң инде менә шушы өлкән буынга басым ясап тәрбияләделәр. Килгән киленнәр дә шушы авылга менә шушы гореф-гадәтләргә кереп китеп, әле дә шушыны дәвам итәләр. Менә берәр төрле бәйрәм булса, кичә булса инде, авылга бер сызгыру җитә. Әйдәгез, менә киләләр диләр дә, шул ук арада инде һәрберсе үзенең пешкән әйберен, инде тәмле әйберләрен кыстырып инде шушында өстәл ясарга килеп җитәләр. Менә шушы үскән иптәшләр арасында инде бер егеткә дә тукталып китәсе килә. Бу егетебез безнең, инде безнең белән бергә уйнап үскән егет Рамил Васил улы Халиуллин. Аның үзенең заводы бар инде, э, консерва заводы. Ул авылыбызга, менә безнең авылга гына түгел, шушы Яңа Ерек Пүшинкәсе авылларына бик зур ярдәм итә. Авылыгызны яратасызмы? Бик яратам, яратмасам Татарстанга барган булыр идем. Э. Бик яратам. Нәрсә өчен яратасың авылны? Йөрмей әйбәт булганга яратам. Ир итәк, киң итәк диләр бит. Безнең әби мәрхүм әйтә торган иде, әбинең ире сугышта үлгән. Ирем булса Германиянең чалышында торырга да риза дип. Бик дөрес сүзләр ул. Аны олыгайгач кына аңлыйсың. Әлхәмдүлилләһ, бик бәхетле, Аллага шөкер. Хәзерге көндә икебез дә намазда. Бик сөенәм мин. Монда Марста халык, бердәм халык. Ул дүрт пүчинкәгә берәү генә. Алар бер-берсенә булышалар. Кайгы булса уртаклашалар. Туганнар кебек яшиләр. Туганнар кебек яшиләр. Мин аларны менә шу сокланам аларның шундый булганына. Тугызынчы елда мин тарихларны яздым, дүрт авыл тарихында инде яздым. Чөнки калсын яшьләргә ни булып инде, мирас булып калсын, белергә тиеш үзенең төп чыгышларын, кемнәр булган әби-бабайлары, әти-әниләре. Ә Гарифә Бану, күрәсез нинди матур исемнәр монда, Сәгадуллина. Аның бүгенге көндә инде өч китабы бар. Менә искиткеч матур исемнәр. Пар кашлы йөзек, гомер йомгагын сүткәндә, үзем булып калам. Без Киров өлкәсе Малмыж районының халык телендә Дүрт Пүчинкә дип йөртелгән җирлегендә. Дүрт Пүчинкә ул дүрт кечкенә генә авыл. Алар бер-берсенә кушылып утыралар дисәк тә ялгыш булмас. Яңа Йөрек, Марс, Шәһабан, Үрнәк. Бар яшәешләре, гамәлләре уртак аларның. Бер авыл кебек яшиләр. Дүрт авылга дүрт урам. Хәзер без Марс авылында. Бәләкәй авыл дибез. Әмма монда хәтта тегү цехы да бар. Хәзер без анда үтәбез һәм кемнәр эшләгәнен, нәрсәләр эшләгәнен барсын да күреп чыгабыз. Исәнмесез, кызлар! Ой! Нинди матур эш эшләп утыралар. Бияләй тегәбез инде, бияләй. Болай бүрек теккән бар иде, хәзер бүрек текмибез, бияләй генә тегәбез. Хуҗа безнең Камил абый. Гарипов Балтачта тора ул. Ул бирде инде эшне. Аңгар тегәбез бияләйләрне, тегә дә алып китә. Атна саен әзер бияләйләрне алып китеп, атна саен йөри. Безгә мех төшә. Күп итеп төшә мехларны. Елына бер тапкыр, ике тапкыр төшә. Менә бер төрле эш бер караганда туйдырмыймы? Юк. Туйдырмый, ияләнгәнбездер инде без хәзер. 10 ел буе эшләп. Эшлисе килеп тора әле ул. Эшкә киләсе килеп тора, өйдә тора башласак менә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, карагыз әле бер генә. Менә бу нефтьчеләр өчен нинди җылы бияләйләр тегәләр. Менә аның эче шушылай. Бу инде аңлавымча калды фыстыклардан, шулаймы, кызлар? Менә күрдегез, мондый бияләйләр кайда тегелә? Тәскирә, менә бит инде чынлап та бер караганда эш шундый бер төрлерәк, әйме? Менә аңлавымча сез элеккеге мәдәният хезмәткәре. Ие. Менә эшләгәндә җырлар киләме күңелгә? Үзем генә эшләгәндә килә үзе. Юк, җырламыйм. Хис итеп җырлыйк инде генә күп бит. Әйдә инде. Өйдә кайсы вакытны була, но Әйдә чәчкәләрнең нигә кирәге бар? Әйдә инде. Өзеп бирер кешең булмаса. Нечкәләрнең нигә кирәге бар? Өзеп бирер кешем булмаса. Нәрсә эшлим ул? Күптән яңаныр яш. Үзе яшен булып тормаса. Менә шулай җырлар җырлап эшләсәң күңеллерәк инде, улаймы? Әйе. Ә эш бирүче булганда бигрәк тә күңелле. Уңышлар сезгә, кызлар. Чәчәкләрнең ниндие юк, туган як, туган як. Хуш исле аллы гөле, туган як, туган як. Бу якларда бер кайда да туган як, туган як. Һич тиңнәр булмас төсле, туган як, туган як. Талпына күңел, талпына ашкына. Ярсуына түз, түз генә. Каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өзгенә. Талпына күңел, талпына ашкына. Ярсуына түз, түз генә. Каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өзгенә. Каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өзгенә. Бу авыл халкы җырга, биюгә бик оста. Балаларыбыз бигрәк тә. Балалар бик күп, Аллага шөкер. Җырларга дисәң дә, биергә дисәң дә, иң беренче чиратта балалар. Менә клубыбыз ябылгач, аварийный состояниедә булганда, авылдан чыккан эшмәкәр Халиуллин Рамил Васил улы менә үз теләге белән клуб салдырырга булды. Шушы клубны менә авылыбыздан чыккан егет үз көче белән бик күп акчалар кертеп салдырды. Аңа инде я авылның читкә чыгып киткән яшьләре бездән дә ярдәм булсын дип, алар да акчалар күчерделәр. И колхоз председателе Зиннәтулла абый менә тәрәзәләр, ишекләр, бөтен нәрсәне колхозда бик каты булышты. Менә Рамилнең хезмәте аркасында, Аллаһка шөкер, балалар клубка йөри, аралашалар, кружокларыбыз эшли. Быел менә гаилә елы уңаеннан гаилә бәйрәмнәре уздырдык инде бик күп. Авылыбызда 50 елдан артык яшәгән 10 гаилә бар. Пүчинкәдә 260 кеше яши. Халкы күп түгел инде, аның балалар күп булгач, 20-дән артык булгач, авыл яши дигән сүз дип саныйм мин. Бездә мәктәпләр юк, садиклар юк, Иске Йөреккә йөреп укыйлар. Но шулай булса да, авыл эчендәге балалар безнеке инде алар. Авыл урамнары буйлап йөрибез. Күңелле, гомумән, күңелле халык яши монда. Ике э, кибетләре бар, мәдәният йорты. Хәтта менә яңа медпунктлары да бар икән. Һәм инде аның эшләүчесе безне каршы алып тора. Әйтегез әле, күптәннән салдылармы инде монсын? Бу медпунктны узган ел беренче декабрьдә сафка басты. Сентябрь аенда сала башлаганнар, и ун көн эчендә эшкә керттеләр. Элеккеге медпунктыбыз безнең бик иске инде. Инде аның мин ничәнче елны ачылганын, 79 нчы елда бу медпункт эшли башлаган инде ул. Аннан алда эшли башлаганын белмим. Ә 86 нчы елда мин монда эшли башладым. И менә шул шуннан бирле 38-39 елым китте. Сез шушы авылда яшисезме? Шушы ел авылда яшим. Тудыгыз там? Юк, мин үзем Иске Йөректән, күрше авылдан. Ә, Монда килен булып килгәч, шушында эшкә кердем. Авыл халкы нинди соң? Авыл халкы безнең авыл халкы нәрсә дип әйтим? Безнең авыл халкы дус, күбрәк бездә халык бердәм. Безнең авылда һәр кешедә бар пич. Чөнки без пичтә пешкән коймакны бик яратабыз. Пич коймагы өчен кирәк безгә 300 грамм сөт, бер йомырка, чүпрә, бер аш кашыгы майонез, Ярты бал кашыгы тоз, бер бал кашыгы писүк, бер аш кашыгы кирәк сыер мае, аннары туглыйбыз он белән. Туглап бетерәбез дә, 2 сәгатькә куябыз кабарырга. Безнең хәзер менә пичебез дә булып җитте. Хәзер коймагыбызны пешерә башлыйбыз. Табаны кыздырып алам. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бик шырламыйк. Нишләп син шырламыйсың, матурым? Менә шушылай иттереп мин пешерәм инде әкренләп. Корбан гаетләрендә, ураза айларында, бәйрәмнәрдә кунаклар күп киләләр. Шушы коймак ашарга киләләр. Менә хәзер безнең бер таба коймагыбыз әзер булды. Без аны хәзер менә тәлинкәләргә алабыз, шушылай иттереп әкренләп. Эй, субханалла, эй, субханалла, матур да булганнар, тәмле дә булсыннар. Аллаһның ризалыгы өчен менә шулай алабыз аны. Алгачтан аннарысын һәрберсен майлап куябыз. Менә шушылай сыер мае белән майлыйбыз, бик тәмле була менә. Хәзер без менә Яңа Йөрек авылында. Кыскасы беләсезме, монда дүрт пүшәнкә диләр. Ул дүрт урам дисәк тә була. Дүрт авылны берләштергән дүрт пүшәнкә. Аның берсе Марс, э, берсе Үрнәк, икенчесе Өченчесе Шахабан, дүртенчесе менә бу Яңа Йөрек. Һәрбер авылда бер генә урам. Кыскасы моның үз тарихы. Билгеле, бу хакта безгә нәкъ менә шушы э, төбәкне өйрәнүчеләр сөйләячәк тә. Әйтегез әле рәхим итеп, менә дүрт пүшәнкә. Менә шуннан башлыйк әле. Ник дүрт пүшәнкә ул? Нинди нәрсәдән чыккан пүшәнкә, анысы менә теге төгәл генә әйтеп булмый. Аннарыгысын әле монда теге э, урман чистартып эшләнгән булгач, Төплек тә дип йөрткәннәр элегрәк. Унтугызынчы елларда Йөректә пожар булгач, пожар дигәндә янгын булгач, менә шушы Яңа Йөреккә күченә башлыйлар. Аннарыгысын 33 елларда Марс авылы барлыкка килә. Ул ни өчен Марс исеме алган? Э, Йөректә шушы булган ике колхоз. Берсе аның булган Чулпан исемле, берсе булган Марс исемле. Без күпчелек Марс колхозыннан күчтек дип, без Марс исемле Марс исеме бирәбез бу авылга дигәннәр. Шуннан яңадан Шагабан авылы. Шагабан авылы да шушы ук теге янгын чыгып кына түгел, кайда анда ни ашлык булмаган, кайда ашлык та китергән әле бу безнең якларга кешеләрне. Ни өчен Шагабан дип аталган? Анда дини календарьда бар Шагабан исемле ай, андагы кешеләр Андагы кешеләр шул әйткәннәр инде, без дини айда күчкәч, без Шагабан дип атыйк бу авылны дигәннәр. Хәзер дүртенче урамыбыз саны әйтик инде, дүртенче авыл яки дүртенче урам, ул Үрнәк. Бу Үрнәккә күчкән тоже берничә семья әйткән, әйдә күршеләрне, күчкән кешеләр инде, әйдәгез, безгә килегез, безгә үрнәк булыгыз дип. Аннаргысы инде 21 нче елдан булган бу, 22 нче елда бу авылга инде Үрнәк исеме биргәннәр. Шушы авылда тудык икебез дә. Шушы авылда үстек, шушы авылда яшибез. Шушы бер совхозда эшләдек. Беребезнеке 45 ел, минеке 42 ел. Икебезгә Аллага шөкер 87 ел стажыбыз бар. Чыпталар да суктык без яшь вакытта. Эшләнде инде, авыр эшләр бик эшләнде. Фермада 25 сыер саудык. Унҗидене кул белән саудык. Бу авыр тракторда эшләде. Ул бик сөйләшми. Миңа сөйләшергә куша ул. 56 ел торганбыз. Өч балабыз бар, Аллага шөкер. Ике кыз, бер малай. Ничә оныгыгыз бар инде? Җидәү генә. Ә, шулай гынамыни? Ике онык. Җидәү ике оныкчык. Ике оныкчыгыбыз бар. Аллага шөкер, күп, байбыз. Әле рәхмәт, менә электрыбыз керде әле, бетәдер, тараладыр совхоз. Бик күп. Уңыш алалар ич инде. Утызар, 45-әр центнер алалар бит гектарда. Хәлен белеп торасыз авылда. Беләбез, көн саен. Моның энесе агроном, тикшереп кенә торабыз. Комбайннар янга, тракторлар янга бөтенесе. Бу безнең основной эшләүчеләр шул 100гә якын кеше инде. Безнең 8 мең ярым гектар почти җир бар, аның 6 мең ярым гектары пашня. Животноводство да безнең сыерлар күп түгел. Ул хуҗалыгы шундый эш инде ул. Эше күп, көне-төне эшлисең, кызык эш. Бер җирдә менә бүген дә комбайннар эшли, бер җирдә яңгыр ява, ярты басуда яуган, яртысында яумаган, бер җиреннән бер җиренә күчәсең, нитәсең. Күбрәк яуса батасың, әзрәк яуса ким үсә. Ну, гел шундый табигатькә бәйле. Табигатькә бәйле, шуңар приспособиться итеп яшәргә туры килә инде. Кечкенәдән авыл җирендә үстек. Без семьяда 8 бала идек. 8 балабызда да әти белән әни безнең, әти инвалид второй группы, әни домохозяйка. Сигезе дә без сельхозинститутлар бетердек. Безнең семьяда 4 инженер-механик, 2 ветврач, 2 экономист. Вот. Шуңа күрә беребез артыннан беребез бардык, беребез артыннан беребез теге институтка кердек. Өйдән акча алу юк инде. Укуын әйбәт укыдык, спорт белән заниматься иттек. Эшнең ләззәте бар. Үзең яраткан эшне эшләү. Ул бит бәхет дигән нәрсә акчада гына түгел. Ул теге яраткан эшең дә булсын. Дәвамчыларыгыз бармы? Менә кече малай теге басуда комбайн юхаланып белән сугып ята әле. Сельхоз академия Казанда бетерде, магистратура да бетерде. Ул минем көрәшче, мастер спорта. Без Яңа Йөрек авылында урам буйлап йөрибез, халык белән аралашабыз. Беләсезме, тагын бер кызыклы мәгълүмат. Нәкъ менә Яңа Йөрек авылына беренче булып Рамазановлар килгән. Һәм алар, әлбәттә, менә шушы коены булдырганнар. Чөнки билгеле инде, су ул яшәү чыганагы. Һәрвакыт татарлар кая гына килеп төшсә дә, алар иң беренче су эзләгән, аннан соң мәчет салган. Менә бу коега инде 105 ел. Ә инде аның менә нәсел дәвамчысы Нәзир Рамазанов. Сез бүгенге көндә дә шушы нигездә яшисез. Әйе. Һәм инде әлеге коены саклыйсыз. Саклыйм. Рамазан бабайның улы Мөбәрәкша малае мин. Анын менә кое сакланган абзары һәм амбар. Амбар безнең элек кибет булган, иң беренче. Иске өйне сүтмәдем. Инде мин монда таш палатлар салырга могу. Мин аны нитмичә, менә сүтмичә, шушыны юкка чыгарга теләмәдем. Аннары ор кызына өйләндем. Оркызы, Оркызы минем иптәшем. Шулай итеп ике бала үстердек. Үткән һәм бүгенге. Гомумән, Яңа Йөрек авылында менә шушындый үткәннән калган йортларны, корылмаларны сүтмиләр. Һәм бу авылның үзенчәлеге. Алар шундый яңалык белән тәңгәл килеп торалар. Хәтта миңа калса, бу авылның үзенчәлеге һәм бизәге дисәк тә дөрес булыр. Тагын бер кызыклы күренеш. Һәрбер йортның капкасы ачык. Менә сез әйтегез әле миңа, ни өчен капкаларны япмыйсыз? Юк, капкалар ачык булырга тиеш инде, кеше җыенсы күреп китсен безне. Килгән кеше Килгән килеп кеше китмәсен. килеп китмәсен. Алайса кереп чыгабыз инде. Әйдә, күрсәтегез, нәрсәләр бар? Ой, нинди шәп виноградлар үсә икән сездә. Йөзем, карагыз әле. Субханалла. Маллар тотабыз. Зур бозаулар, үгезләр бар, атлар бар. Татар атсыз тора алмый дигән төсле һәм Күңел эше инде бу. Ие, ие. Менә монда үгезләр тора. О, Карап. үгезләр. Сез шушы авылда туып үстегез? Ие, шушында, шушы өйдә. Шушы өйдә. Шушында Авылны торабыз. яратасыз ахры, шунда калдыгыз. Яратабыз инде. Яратабыз, шофер булып эшләдек гомергә. Мөмкинлек бар бит инде авылда яшәргә, шулай бит? Бар тырышкан кешегә бар җыебызга да. Тырышмаган кеше эшли алмый ул, бит тегендә дә, монда да. Ну, монда авыл җире бик күңелле безгә. Тагы умарталар да тотам Ие, дисез. Безнең инде бер 15 ел тотабыз инде. 15. Билгеле инде һәр авылда озак еллар бергә гомер иткән кешеләр белән очрашу дөрес күренеш. Менә сез инде без аңлавымча 57 ел китте. 57 ел бергә гомер итәсез. Аллага шөкер, икебез дә рабочий кешебез, простой. Бу доярка булып эшләде, Иске Йөректә дә, Яңа Йөректә дә. Мин тракторист, зернотокта машинист булып эшләдем, 29 сезон. Әйттеләр инде, Яңа Йөрек Пүчинкә дип атала ич, әйеме? Дүрт авыл Пүчинкәсе дип атала. Яңа Йөреккә менмә, анда бик каты эшлиләр. Чыдамассың. Юк, чыдадык, Аллага шөкер. Урманнан, урман якын гына, урманнан чыкмадык. Әйбәт торабыз. Ни, өч балабыз булды. Ике малай, бер кыз. Гаиләнең бәхете икебезнең тигез булуда. Ник бер-беребезне яратканбыздыр инде. Ачу сакламаска кирәк инде. Менә главный шул. Хәзер малайның менә өч баласы бар. Ике кыз үрнәктә әле кунакта әбиләрендә. Менә Әлфиянең нәнәләрендә. Өч буын торасыз инде Өч алайса. буын. Ие, өч буын. Аллага шөкер. Мәчет булса, авылның җаны бар. Чөнки халык Аллаһ Тәгаләне таныса, Аллаһ Тәгаләне белсә, ул инде Аллаһ Тәгаләдән курка башлый. Аллаһ Тәгаләдән курку дигән сүз инде бу инде Аллаһ Тәгалә ул андый начар түгел, Аллаһ Тәгалә киресенчә ул рәхимле зат, шәфкатьле зат. Ә Аллаһ Тәгаләнең гаделлегеннән курку дигән сүз инде бу. Бу мәчетне безнең Аллага шөкер Аухадиев Марат салдырды. Сарапулда яши ул. Монда инде әзрәк менә яшьләр килгәли башлады. Мин монда чөнки 14 ел укытам инде. Монда балаларны да укытам. Менә монда безнең группа кызлары утыралар. Барсы, барсы да диергә була. Беребез әле ул гарәп хәрефләрен белми идек, но без кечкенәдән дин белә үскән. Бездә дин бик сакланды. Халкыбыз да бик тыныч, күршеләр белән бик әйбәт тату яшибез. Юлларыгыз да бар. Юллар да бар, бар нәрсә дә бар. Газ да кергән, бар да бар инде, Аллага шөкер. Бик бай яшибез. Аллага шөкер. Менә шулай гади бер көнне дүрт гади генә кечкенә авылны барлап, без канәгатьләнү хисе белән кайту юлына борылабыз. Һәрвакыттагыча, халкым безне сөендерә, гаҗәпләндерә һәм бәхет хисләре өсти. Рәхмәт сиңа, халкым.